һорау бынан алда булган яваптан һуң барлыкка килгән. Шуға теге явапка өстәп тагы әйтеп китергә кирәк. Был һорауда кеше язган: нисек инде балаларның эскән атаһына карата дугалары кабул була? Әгәр ул атай кеше эсеп намаз укымаһа ла, Алла Тәала уны яннәткә керетәмени? Дип кеше аптырап һорай. Кардәшләр, мына ошо һорауды бит без икенче төрле һорауга әйләндерә алабыз. Мына күз алдына килтерәйек, берәй кеше килә лә һорай. Мына минең танышым, я туганым, һөйгәнем, белмәйм, кустым, улым тик намазлар гына кыла торган, шул үлеп китте. Алла Тәала уны яннәткә керетмәясәкмени? Без шулай ук һорай алыр идек. Һәм шулай ук монда бер нисә һорау билдәе куеп, аптырап, нисектер мана Алла Тәала тик намаз кылып йөргән кешегә яннәтте бирергә тиеш, обязан, макрус әйбет килеп сыга. Шулай ук аптырай алыр инде кемдер. Нисек инде ул кеше гомер буе намаз кылды бит инде. Уны Алла Тәала яннәткә керетмәймени, керетергә тиеш түгелмени дигән һымаграк. Һәм киресенчә берәй кеше булды гөнаһлы. Намазларын тәвәл кылманы. Бәлки касандыр, мәсәлән, әгәр әйтһәләр, әйдә намаз кылайык, бергә намаз кылгандыр, юмага баргандыр, мәсәлән, ләкин тәвәл намазларын кылмаган. Шундый кеше турасында без әйтә алабызмы? Нигә уны Алла Тәала яннәткә керетәсәкмени яки яһәннәмгә керетергә тиеш түгелмени дигән һымаграк һорау. Юк, кардәшләр, беренчедән яннәткә керү ул безнең эшләребез менән булмай. Алла Тәала теге русудың кулланһак обязан түгел беркемгә лә. Һезнең эшләрегез ул. Без кай вакыт эшләребезне әллә ни шай күрәбез бит инде. Кеше бөтә йер йөзен мәсҗидләр менән тутырып бөтен, әллә нисә мәсҗид корһын, күп изге эшләр эшләһен, мәсәлән, һәм намазларны, мәсәлән, күп итеп кылган икән. Мәсәлән, кеше бер касанда үзенең эшләре менән алданырга тиеш түгел. Уйламагыз, Алла Тәала һезне хәзер инде мана яннәткә керетергә тиеш, керетмәясәкмени? Юк, гарантия. Әйтелгән хәдистә, без яннәткә бары тик Алла Тәаланың рәхмәте, русса милость була. Шул рәхмәте менән генә керәбез. Шул. Безнең эшләрдә ул кай вакыт кеше алдана ул, ысынлап та. Мана минең шундый эшләрем бар. Һин кем ул? Һин мана ишеткән бар миңа ла шәхсән шулай дип әйткәннәре булды бит. Мана минең эшләрем онда ни. Һинең нимәң бар дигән магра инде. Бул алдану, кардәшләр. Бул нәфестең, йөрәктең фитнәһе. Шулай ук берәй гөнаһлы кеше, әгәр ул ошлай күренеп тора, гөнаһлы кеше булып үлгән бит. Һәм без уны бер ни шайла күрмәй, ул барыр яһәннәмгә китәсәк бит ул дип уйларга тиеш түгелбез. Без белмәйбез. Алла Тәала керетә яннәткә лә, яһәннәмгә лә. Хатта бер хадистә әйтелә бит, ике кеше ирешеп киткән дә, береһе теге изге эшләр кылып йөргән, икенчесе гөнаһлы булган, һәм ошо изге эшләр кылган кеше теге асылланып, ошо гөнаһкарга әйтә: "Һине, валлаһи, һине Алла Тәала гафу итмәясәк" дип. Шул вакыт Алла Тәала әйткән, был кешенең ана шул һәйбәт эшләр кылган кешенең бөтә эшләрен мин юйдым, был кешегә яннат бирдем дип, гөнаһлы кешегә яннат бирдем дип. Кыскаһы, кардәшләр, мына кемдер үлеп киткән гөнаһлы кеше булып бит. Ләкин уның изге балаһы калды ди, мәсәлән. Һәм изге балаһы ана шул кеше өчен дугалар кыла. Ана шул дугаларны нисектер бәләкәй нәмә итеп күрергә кирәкмәй. Улар бик мөһим. Бер хадистә әйтелгән, кеше әгәр бер финик һымак кына бәләкәй изге эш эшләп куйһа, һәм был изге эш хәләл ризыктан килгән икән, ана шул финик, Аллаһ Тәала ана шул садаканы үстерә ди. Мана кулыкайды һез нисек үстерәгез, Алла Тәала ла шул садаканы үстерә бара, һәм ул тау һымак булып китә ди. Мана шуның һымак. Кеше бәлки ысынлап та гөнаһкар булып үлгәндер бит. Ләкин уның балаһы һәр вакыт изге балаһы
дугалар кылып турһа, без белмәйбез. Бәлки ана шул дугалар үсеп барып кыямәт көндә кешегә гөнаһлы булһа котылуга сәбәпсе булыр. Шуга был мөһим нәмәләрне аңлар кирәк. Коранда әйтелгән, Яһәннәмдәге кешеләрдән һораясаклар, һез нигә бында килеп эләктегез? Әйтәсәкләр, ләм наку минал мусаллин. Без булманык намаз кылучылар. Айрым аяттарды, хадисләрне теге хәрфи русса буквально аңларга ярамай. Әгәр без улай бөтен нәмәне хәрфи аңлай башласак, мәсәлән, шундый хадис бар. Яннәткә кирмәясәк ди, шундый кеше кемнең күңелендә бер генә бөртүк кадәр тәкәбберлек бар. Мана хәзер үзегез турала уйлап карагыз. Нигә һезнең күңелегездә бер генә бөртүк тәкәбберлек юкмы? Ул бөтәһендә лә бар. Тимәк, береһе яннәткә керә алмайсакмы? Юк, бундай аяттарды, хадисләрне тегене сияк, контекст менән бергә аңларга кирәк. Намаз мөһимме? Мөһим. Ниндидер гөнаһтардан арыну мөһимме? Әлбиттә мөһим. Ләкин яннәткә кирип китәсәк, кешеләр үзләренең эшләре менән, юк, эшләре менән түгел, Алла Тәгаләнең рәхмәте менән. Яки әйтә алабызмы, гөнаһлы кеше, мана бөтте баш ул. Кирмәс инде ул яннәткә дип. Юк, әйтә алмайбыз. Яннәткә лә, яһәннәмгә лә тик Алла Тәгалә киретә, был уның эше. Без бында утырып, фәлән кеше шунда китте, фәлән кеше бында китте дип хөкем сыгара алмайбыз. Ана шул тәкәбберлек турында хадисте, кардәшләр, бик яхшы аңлайык. Баракаллаху фикум.